Татар китабы йорты. Казанда хәзер шул исемдәге тагын бер милли рухлы урын барлыкка килде. Ул Шәриф Камал музейында ачылды. Татар китабы тарихын, аның бүгенге торышын, укучыларын бер җиргә туплаучы урын. Татарлар тапшыру төшерү төркеме шушы көннәрдә аның эшчәнлеге белән якыннан танышып кайтты. Сүз Гилия Садыковага. Hiç de көңілім ашылмаслық ішім пырса, үз-үзімні көрәлмеші рухым түрсе, жафа шексем, едәп бітсем, бұ башымны қуялмышы жанға жылы хиш бір түшке, шул вақытта мен қолыма китап алам, аның изгі сәхифәләрін ақтарам. Татар китабы йорты деюге иске шалт итеп Габдулла Тукайның нәқ шушы шигырь юллары килеп төште. Барлык сорауларга җавабы булган китапның бүген үз йорты бар. Кайчандыр милли музей фондларында сакланган тарихи китаплар хәзер бер урында. Биредә татар китабының тарихы, аның төрле гасырларда узган үсеше күрсәтелә. Беренче витриндагы иң борынгы китап Кыйса Юсуф китабы, аның 18нче елгы күчермәсе, бу безнең китаплар арасындагы иң борынгы китапларның берсе. Аның кәгазен Русиядә эшлиләр һәм зәңгәр төс белән буй торган булалар, күзгә уку өчен уңайлы булсын өчен. Шәрык әдәбияты белән бәйле китапларны шулай ук тәкъдим итәбез. Танылган Галим Тафтазаниның әсәренең күчермәсе, ул үзенең бизәлеше белән дә үзенчәлекле. Унван дигән шушындый бизәкләр белән китапларны бизи торган булалар. Бу нәкъ менә Казан татарлары сәнгатенә кагылышлы үрнәкләр буларак безнең китаплар арасында шулай ук үзенчәлекле китаплар. Безнең Казан татарлары рәсем ясау һәм йөзләр ясау рөхсәт ителмәгәнлекне бик нык яхшы саклый торган булалар. Хәтта менә эшләнгән китапларның дагы сурәтләр булса да, аларның йөзләрен ясамый торган булалар. Күзләрен ясамыйлар. Һәм инде бирдә безнең басма китапларда күренә башлый, чөнки төрле фәннәргә багышланган китаплар эшләү алга китә. Геометрия китабы бу танылган безнең энциклопедист галим Каюм Насыйриның геометрия китабы һәм Русия гаскәрләрендә хезмәт иткән мөселман татарлар өчен махсус эшләнгән оспыга каршы прививка ясауга өндәүче брошюра. Бик кызыклы рәсемнәре бар. Хәтта аның менә шушы медицина китабының татар телендә бастырылып чыгарылуы да бик кызыклы. Кулъязма басмалар өчен язу әсбаплары, тактага язылган китаплар да бар. Инде яңарак чорга килсәк, төрле татар нәшриятләренең тарихын, эшчәнлеген күрәбез. Мисал өчен Казанда 1936 елда махсус бинада татар китап нәшрияты оештырыла. Ул СССРда бердән-бер татар китабы басу үзәге булып тора. Хәтта сукырлар өчен дә брайл шрифты белән татар классикларының әсәрләре дөнья күрә. Китапның бүгенге чоры кыйммәтле кәгазьдә, ялтыравык буяулар белән, киштәдә электрон китаплар да бар. Бина белән танышуыбызны татар китабы йорты директоры шагыйрә Луиза Янсуар белән дәвам иттек. Чираттагы бүлмә әдәби салон. Мондагы китап киштәләрендә 2000-нән артык фонд китаплары, язучыларның, галимнәрнең китапханәләре, шәхси архивлары саклана. Арада бик кызыклы экземплярлар очрый, аларның кул тамгалары белән, аларның чит-читенә язган шундый язмалары белән һәм монда китаплар гына түгел, әлбәттә язучы галим булгачтан, аның бит инде язу әсбаплары да кадерле һәм аңа кагылышлы шәхси әйберләрдә. Өстәлләрдә безнең шушы китапларның кайбер өлеше, әле бу процесс дәвам итә, күчерелгән цифрага һәм электрон форматта аларны килеп карарга, укырга мөмкин. Без хәзер мәшһүр татар китаплары дигән залда ул экранлаштырылган. Экранда 30-40 елларга караучы мәдәнияткә, мәгърифәткә багышланган тарихи хроника һәм әйтергә кирәк, анда Шәриф Камал үзе дә берничә секунд дәвамында чагылып үтә. Бу залның иң беренче экспонаты булып 1803 елда Казан университеты басмаханәсендә нәшер ителгән Коръән китабы тора. Борынгы басмалары белән хәзерге үрнәкләре тәкъдим ителә. Йөри торган витриналар белән дә җиһазландырылган. Музейга килгәч, китап сатып алу мөмкинлеге дә оештырылган. Сайлап алу мөмкинлеге зур, 25 китап нәшрияты белән килешү төзелгән.
Киләчәктә бу ассортиментны киңәйтәсе килә, шәхси нәшриятләр белән шулай килешүләр төзелү этабында хәзерге көндә һәм татар темасына, татар дөньясына кагылышлы булган рус телендә, чит телләрдә чыккан китапларны да туплап, татар китабы йорты булгачтан инде ул дөнья күләм татар темасына кагылышлы китапларны туплаган урын итәсе килә. Балалар китапларына кызыксыну бик зур икән, аеруча чит төбәкләрдән килүчеләрдә. Гомумән, биредә балаларда китапка мәхәббәтне кечкенә чактан тәрбияләү максаты тора. Махсус бүлмә бар. Монда һәр теләгән бала килә ала. Без яшь әни Лилия Исхакованың сабыйларга китап уку вакытына туры килдек. Баланы кызыксындыру өчен гади тормышчан китаплар җитми ди Лилия Исхакова. Әле күптән түгел интернет челтәрендә Лилия үзе дә Бану маҗаралары дип исемләнгән китап бастыру теләге. Матди ярдәм күрсәтә алучыларга мөрәҗәгать белән чыккан иде. Бүген китабын басмаханәгә тапшырган да инде. Ул инглиз һәм татар телләрендә. 1500 данәдә көз аенда дөнья күрәчәк. Сораның төрле контекстагы төрле ситуацияләрне исемә төшерәм. Үземнең балачактан нәрсәнедер алам, нәрсәнедер шул дусларымның балачагыннан алам. Һәм Бану да шундый җыелма образ булып килде дә чыкты ул. Кыю да, сорау да сорый, һәм әти-әниләргә дә бер яктан ул ниндидер юл күрсәткеч. Бану маҗаралары әле дәвамлы булачак. Шулай ук тагын яңа кечкенәләргә сурәтле китап бастыру өчен нәшрият эзлим ди ул. Зурлар өчен дә кызыклы чаралар оештырыла. Мисал өчен бүген татар йортының кунагы тарихчы Фаяз Хуҗин иде. Татар китабы йорты ул яшьләр өчен һәм минем өчен дә гомумән яшь язучылар өчен дә бик зур мөмкинлек бүләк итте, бик зур мәйданчык ачылды. Шулай ук безнең иҗади лабораториялар бар. Мәсәлән, сентябрьдән безнең башланачак яңа проект минем беренче әсәрем дип атала. Ул шулай ук яшь язучылар өчен зур мөмкинлекләр ача инде. Татар китабы йорты гаҗәп урын. Укучы дусларыгыз күп булсын. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Казан.